Исәмісіз эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда сезне мен Ләйсән Ханова сәлемлем. Хәзер төп темаларга кыскача күзәтү тыңлагыз. 53-28 йортында янгын чыгу очрагы буенча җинаять эше кузгатылды. Зыян күрүчеләргә нинди ярдәм күрсәтелә? Гүзәл Шихапова ачыклады. Кыңгырыш 40 елдан соң да беленә 62-нче комплекста машина һәм мотоцикл яндыручыны тоттылар. Шәһәрдәшләр урында хәл ителмәгән сорауларны вәкаләтле вәкилгә җиткерде. Тик кабул итүдән барысы да канәгать түгел. 53-28 йортында инде икенче тәүлек шәһәрнең төрле ярдәм күрсәтү хезмәтләре эшли. Бирдә янгыннан соң фатирларны, подъездны тәртипкә китерәләр. Йортның шартлау булган икенче подъездында әлегә ут та, су да, газ да юк. Зыян күргән шәһәрдәшләр туганнарында, якыннарында һәм КАМАЗ кунакханәсендә төн кунды. Аларга нинди ярдәм кирәк? Хәбәрчебез Гүзәл Шихапова ачыклады. Давайте вот проходите, где у вас пока проходите. Йортта яшәүчеләр икенче көн инде фатирларына керергә чират тора. Бина эченә шәһәрдәшләрне белгечләр белән генә кертәләр. Әлеге урында коткаручылар, янгын сөндерүчеләр, газ хезмәткәрләре, медицина белгечләре, тикшерүчеләр эшли. Бүген янгын подъездны чистарталар. С утра с 9 по 3 этаж вымыли все подъезды, лестничные площадки. Там работа по предварительной уборке сейчас управляющей компании «Автозаводской» они провели. Там же продолжаются работы, связанные по обследованию лифта. Зыян килгән башка йортлардагы тәрәзәләрне дә 30%-ка алмаштырганнар инде. Әлеге эш өчен шәһәрдәшләргә акча түләргә кирәк булмаячак. Белгечләр янгынның икенче каттагы 3 бүлмәле фатирның аш бүлмәсендә чыгуын ачыклаган. Из объяснений хозяев. Хуҗалар аңлатуынча 8 июльдә кичке 6-лар тирәсендә шәһәрдән китәләр. Китәр алдыннан ашарга пешермиләр, газ плитәсен кабызмыйлар, өйдән чыкканда газларын тикшерәләр, турбаларны, газ җайланмаларын урыннан кузгатмыйлар. Барысы да үз урынында була. Авыр хәлдә калган шәһәрдәшләр КАМАЗ кунакханәсенә урнаштырылды. Алар бирдә фатирларында яшәү өчен шартлар тудырылганчы торачак. Күршеләре икенче һәм өченче каттагыларның милкенә зур зыян килде ди. Аларга кием салымнар белән ярдәм итә башлаганнар инде. Они остались то, что в чем. Алар эзләренә нәрсә кигән шул киемнән калды, башка әйберләре юк. Документлары да, киемнәре дә, әле кечкенә балалары да бар. Аларга булышырга кирәк. На первом этаже Сария. Беренче катта Сәрия исемле хатын яши. Ул әле генә ремонт ясаган иде. Кызы төнге сменадан өенә кайтып өлгермәгән иде. Җиһаз, торак, акча кирәк. Кешеләр бакчаларына нәрсә киеп киткән шул киемнән калды. Әлеге кем нәрсәгә мохтаҗ булуы хакында исемлек төзелмәгән, ярдәм җыю пунктлары да оештырылмаган. Ярдәм итәргә теләүчеләр янгыннан зыян күргән шәһәрдәшләргә кирәк яракларны КАМАЗ кунакханәсенә һәм 53-28 йорты янына китерә ала. Акбарс банкында хәйрия счеты ачылды. Биргә күчкән акчаларны гадәттән тыш хәлләр буенча комиссия үзе бүлеп бирәчәк. Шәһәрдәшләр әйтүенчә 53-28 йорты 90-нчы елларда куллануга тапшырылган, төзелеш озакка сузылган, проектка да туры килеп бетмәде алар. Шул сәбәпле зыян күрүчеләр чыгымнарны бәяләгәндә авырлыклар килеп чыгарга мөмкин дип борчыла. Когда будет оценивать прочность конструкции и сверять то, что сейчас есть, с тем, что есть по проекту, как они оценят прочность конструкции и кто будет за это ответственный, кто будет подписывать заключение. Если все не соответствует, так вопрос тогда. Хәзер әлеге янгын очрагы буенча җинаять эше кузгатылды. Әлегә шартлау килеп чыгуның сәбәпләре ачыкланмаган. Гүзәл Шихапова, Валентин Красильников, яңалыклар. Янгыннан зыян күргән шәһәрдәшләр белән бүген Наил Мәхдиев та очрашты. Ул 53-28 йортында яшәүчеләрне сабырлыкка өндәде. Чөнки ашыгып бинага керү куркыныч. Бу яңа бәла-казага китергә мөмкин. Төзекләндерү торгызу эшләреннән соң Наил Мәхдиев йортка беренче булып кергә сүз бирде. Зыян күргән гаиләләрдә 25 бала тәрбияләнә. Дәүләт думасы депутаты Әлфия Кагугина әйтүенчә, аларга мәктәпкә җыенырга булыш акциясе кысаларында ярдәм күрсәтеләчәк. Бүген кайбер стайкларда су, газ биреп карыйлар. Шартлау һәм янгын вакытында йортка никадәр зыян килгән һәм төзекләндерүгә күпме акча кирәк булачак, төгәл саннар билгеле булгач, республикадан да матди ярдәм сорарга ниятлиләр. Мы вас в виде не оставим. Без сезне калдырмыйбыз. Мин сезгә үз өстемә җаваплылык алып әйтәм. Без шәһәр бюджетыннан да мөмкинлек табабыз. Республика президентына да мөрәҗәгать итәчәкбез. Рөстәм Миңнеханов Чаллыда булган вакыйгалар белән яхшы таныш. Ә хәзер башка темаларга. Ут төртүче тотылды. Узган елларда Чаллыда 62-нче комплекста бер көн эчендә 2 техника, машина һәм мотоцикл янды. Зыян салучыларның берсе тотылды инде. Теманы хәбәрчебез дәвам итә.
Янган мотоциклдан янып каралган урын гына калган. Мотоциклны штрафстоянкага алып киткәннәр. Янгын 10 июль көнне көндез була. Тут мотоцикл вот напротив моего окна горел. Шул ук көнне иртәнге якта күрше йорт янында машина яна. Видеода күренгәнчә утны ир-ат төрткән. Биредә яшәүчеләр белдерүенчә 62-нче комплекста машина янулар еш булгалый. Был случай 2 года в 62-м там никакой маньяк, а просто соседи не поделили место. То есть 3 машины сгорело. Мотоциклны яндыручының изенә төштеләр. Транспорт хуҗасы 19 яшьлек егет полициягә тиз арада хәбәр иткән. Накануне Алдагы көнне ул дуслары белән мопедта йөргән. Шул вакытта бер таныш булмаган кеше белән конфликт туа. Бәхәснең шулай тәмамланасын 19 яшьлек егет алдан сизгән була. Шикләнүләр урынлы булып чыга. Мотоциклны 26 яшьлек Сарман кешесе яндырган. Аны кулга алдылар. Ул 5 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителергә мөмкин. Ә менә машинага ут төртүче әле иректә. Эзләү дәвам итә. Мондый вакыйгалар килеп чыкмасын өчен шәһәрдәшләргә үз машиналарының куркынычсызлыгы турында алдан уйларга кирәк. Техниканы махсус гаражларга яки стоянкаларга кую хәерле дип кисәтә хокук сакчылары. Илсия Валюлина, Ксения Антонова, яңалыклар. Бала хукуклары якланамы? Бүген Чаллыда җәмәгать кабул итү бүлмәсендә республика белгечләре эшләде. Халыкны борчыган сорауларга бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Гүзәл Удачина һәм медицина социаль экспертиза баш бюросы җитәкчесе Ригель Низамов җавап бирде. Тик кызганыч кабул итүгә килүчеләрнең барысының да проблемалары хәл ителмәде. Пособие как мама-одиночка я получаю в размере 745 рублей в месяц. Светлана Романова ялгыз ана, 2 яшьлек кызын балалар бакчасына урнаштыру артыннан йөри. Гаиләнең яшәү кереме 745 сумлык бала пособиесе һәм эш урыныннан күчерелә торган 600 сум акча, җәмгысе 1300 сум. Я мама одинокая. Мин ялгыз ана, эшкә чыгарга кирәк, баламны яслы төркемендә урнаштырырга иде. Тик мәктәпкәчә белем идарәсендә мәсьәләне хәл итеп булмады. Шуңа күрә монда килдем. Башта хат язган идем. Тик бөтенләй башка бала турында итеп җавап бирделәр. Хәзер гаделлек эзләп килдем. Тик бүген дә проблема хәл ителмәде. Ялгыз аналар ташламалы категорияга кертелми. Һәм моны бары тик федераль закон гына үзгәртә ала. В свое время, когда вводилась Электрон чират кертелгән вакытта без ялгыз аналар өчен ташламалы шартларда урыннар булдыру мәсьәләсен күтәргән идек. Сорау прокуратура катнашында өйрәнелде. Ташламаларга ия булу өчен өстәмә категория кертү федераль законга каршы киләчәк икәнен аңладык. Безнең моңа хакыбыз юк. Шәһәрдәшләргә бүген инвалидлык мәсьәләләре буенча да консультация алу мөмкинлеге булдырылды. Бүген 4 кеше келді Чаллыдан, 4 кеше, 4 бала анасы, бір семьясына келді. Аларға бір семья келді. Мен шығарған решение қанағат түгел, нишләргә кая барырга, аны без Казанга чакырабыз, үзебез дә караячакбыз. Гадәттәгечә балаларның торакка хокукы белән бәйле проблемалар иң күбе. Икенче урынны исә дарулар белән тәэмин ителеш, авыру балага инвалидлык бирмәү мәсьәләләре алып тора. Бердәм Россия партиясы вәкилләре Россия Дәүләт Думасы үзәк сайлау комиссиясына исемлекләрне тапшырды. 7 көн эчендә аларны расларга тиешләр. Моннан соң партиядан бер мандатлы кандидатлар документларын округ комиссияләренә тапшыра алачак. Исемлек тапшыру процедурасында партиядан вәкаләтле вәкил республика исемлегендә 2нче сан астында торучы Марат Әхмәтов катнашты. Республикабызның бүлеге киләчәк сайлауларга көчле һөнәри осталыктагы бердәм группа белән килә. Безгә бик мөһим республикабызның дәрәҗәсен Россия күләмендә, ил дөнья күләмендә тагын да ныгыту. Республикабыз шулай киң кулачлы һәм масштаблы үсештә икән, аның дәрәҗәсе дә, абруе да шуңа тиңдәш булырга тиеш. Андрей Каргинов экипажы Ефәк юлы раллиында 3нче этапта беренчелекне яулады. Ул Уфадан Казакъстанның Костанай шәһәренә кадәр 200 км махсус араны 2 сәгать 5 минут 48 секундта үтте. 3нче урында Эдуард Николаев экипажы. Бүген раллиның 4нче этабы. Спортчылар өчен җан атуны дәвам итәбез. Исегезгә төшерәм, Ефәк юлы ралли 8 июльдә старт алды. Ул 24 июльдә Пекинда төгәлләнәчәк. Шәһәр яңалыклары белән сез ТВ-чылны.ру сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендә рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Ә мин бүгенгә сезнең белән саубулашам. Исән сау булыгыз. Здесь все станет либо чистым, либо
супер чистым. Обычно чистящее средство не разговаривает, но Вессон возможно все. Чистящее средство Санфор Универсал 750 граммов 39,90. Только с 12 по 18 июля. В Нижнем рыбачил, в Самаре рыбачил, в Астрахани тоже рыбачил. А где ты вообще не рыбачил? На Северном полюсе. Принимаем сбережения под выгодный процент до 19,6% годовых. Приволжский фонд сбережений. Скидка минус 40% в империи сумок на все. Только 14 июля. Торговый центр «Палитра», торговый центр «Алтын-Ай». Скидка 40% в империи сумок.